Ел сайын 26 апрель бейік шағиребіз Ғабдулла Тукайның туған күнінде Қозанда шиғрият бәйрәме уза. Шәһәр үзәгенең опера һәм балет театры янындагы Тукай һәйкәле каршына шагыйрьләр, язучылар, галимнәр, яшьләр, Тукай иҗатын сөюче казанлылар, кунаклар җыела. Бу көнне Тукайга багышланган шигырьләр һәм җырлар яңгырый. Шигырь бәйрәменнән хәбәрчебез Фәннүр Хәсәнов язмасы. Бар күңеллелек бүтін дөньяда бір ям бүген. Нәрседән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. 26 апрель бийек Тукайыбызның туган көне. Халык бәйрәме, шигърият бәйрәме көне. Һәр елны 26 апрель көнне без татар халкының горурлыгы булган бийек шагыйребез Ғабдулла Тукайның туган көнен билгеләп үтәбез. Елның елында бу көнне башкалабыз Казанда Тукай һәйкәле янында, республикабызның барлык районнарында, Рәсәйнең татарлар яшәгән барлык төбәкләрендә дә шигырь бәйрәме үткәрелә. Хәер, Тукайның туган көне үзен шын татар дип санаган, милләтен, телен яраткан һәр кеше өчен зур бәйрәм ул. Тукай безнең өчен пәйгамбер, шигърият пәйгамбәре. Аллага шөкер, әгәр ул Тукай булмаган булса, безнең халыкка аны уйлап табарга кирәк булган булыр иде. Чөнки татар Тукайсыз була алмый. Рух тәхтендә шын таҗлы, үзенең зурлыгын һәм гасырлар тудырган кеше буларак, шагыйрь буларак, үзенең халкысын мәңгелек дигәндә йокыдан ятырга, аны зур үзгәрешләргә, бәхетләргә, мәдәнияткә, алгарышка таба өндәүче булачагын аңлаган шикелле иҗат иткән һәм шул әле бүген дә дәвам итә. Бер әйбер минем күңелемне җылытып тора. Безнең Казан аэропорты бийек Тукайыбыз хөрмәтенә Ғабдулла Тукай аэропорты дип атала хәзер. Һәм бу шул кадәр күңелле күренеш, шушы Казан аэропортыннан оча торган, дөньяның бөтен почмакларына оча торган самолет Тукайны алып бара дөньяның бөтен почмагына, бөтен җиренә. Шигърият бәйрәменә килүчеләр Тукай һәйкәленә чәчәкләр куйганнан соң бәйрәмнең иң күңелле мизгеле Татарстанның мәдәният һәм сәнгать өлкәсендәге Ғабдулла Тукай исемен йөрткән дәүләт премиясе лауреатын игълан итү. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов имзалаган указның эчтәлеген яңгырату. Шулай итеп, 2021 елда Тукай премиясе бирелде. Факил Миннехамед улы Сафин, Фидания Нургаяз кызы Нуруллина, Григорий Львович Эйдинов. Дөнья күләмендә сибелеп яшәгән 8 миллион татар өчен бу иң мөһим, иң кирәк бәйрәмнәрнең берсе. Әгәр дә үзебез Тукайыбыз белән горурланып, милләтебезне саклап калып, тинебез, dinimiz, guruf гадәтләребез, milli kiyimlərimiz, үзебезнең бәйрәмнәребез өчен җан атып, үзебезнең рухны күтәреп алга барса, без мәңгелек милләт булырбыз. Фәннүр Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.